Бер кечкенә кыз кошларның канатлы булуына кызыгып яшәгән. Ник минем канатларым юк икән, дигән бу кыз әнисенә. Кошларның канатларына кызыгасыңмы, дигән әнисе. Әйе, бик кызыгам, дигән кыз. Канатың булса, нишләр идең, балам, дигән әнисе. Әллә очып китер идеңме, мине калдырып? Очып китер идем дә, очып кайтып җитер идем, сине сагынып, дигән бу кыз. Әнисе кызын кочагына алган, кыз да әнисен кочаклаган. Канатларың булса, кулларың булмас иде. Син мине болай кочаклый алмас идең, кызым, дигән әнисе. Кыз шунда әнисен тагын да кысабрак кочаклаган. Моннан соң ул кошларның канатлы булуына да кызыкламаган. Аларга ул бик яратып карый, кызганып та куя икән. Үзенең бердәнбер әнисе, әнисен кочакларга ике кулы булганы өчен шатланып яши, ди.